Гаилә һәм мәктәп журналының март саны баш мөхәррир сүзе рубрикасында бирелгән Сөмбел Таишеваның «Балалар белән сөйләшергә вакыт табыйк» дип аталган мәкалә белән ачыла. Казандагы Халык сәнгате һөнәрләре техникумы директоры Раушания Сәүбанова белән булган әңгәмәдә бай тарихлы белем йортында алтын куллы һөнәрчеләр әзерләү турында белә аласыз. Бүгенге көндә әдәби әсәрләр генә түгел, газета, журнал материалларын укучылар да кими бара. Бу нәрсә белән аңлатыла? Моны хәл итү юлы бармы? Белгечләр һәм журналистлар катнашында узган түгәрәк өстәлдә Таңсылу Габидуллина шушы проблеманы күтәрә. Әлеге авторның икенче язмасы танылып килүче җырчы Сәйдә Мөхәммәтҗанова иҗатына багышлана. Шәхси тормышым 7 йозак астында. Булардан тыш гаилә һәм мәктәп журналын укучылар Нәүрүз бәйрәме, ураза тотучы һәм атлар яратучы балалар, әткә мәхәббәте булган кешеләр турында кызыклы материаллар белән таныша ала.